Үлгән кеше өчен нинди эшләрдә эшләргә була дип сораганнар. Бұл бигрәк тә кәрәкле нәмә инде ул безнең тормышта. Кардәшләр, үлгән кеше һезнең якыныгыз булһынмы, мәсәлән, ата-әсәгез я балагыз, туганыгыз, я дусыгыз булһынмы, уның өчен 4 нәмәне мотлак эшләргә була. Беренчесе хаж. Әгәр кеше хажын кылып куймаган икән, һез уның өчен кыла алаһыгыз. Якын кешегез булһынмы, ата-әсәгез булһынмы, мөмкин. Икенчесе ул ураза. Әгәр кешенең ана шул бурыс уразалары калган икән, уның өчен һез тотып куя алаһыгыз. Өченчесе ул садака. Үлгән кеше өчен һез садака бирә алаһыгыз. Моның турында ла без әйткәнек. Һәм дүртенчесе ул дуга. Дуга әлбиттә иң еңеле. Һәр намаздан һуң һез мәсәлән атайыгыз, я әсәйегез, я олатайыгыз, өләсәйегез өчен кыла алаһыгыз дуга. Һәм башка мусламандар өчен. Әгәр үлеп калган кеше һезнең өчен якын, кардәш, газиз ниндидер кеше булһа, уның өчен һез дуга кыла алаһыгыз. Алла Тәала ярлыкаһын, каберен җәннәт баксасы итһен, кыямәт көнендә җәннәткә керетһен дип һез үзегез теләгән һүзләр менән ул кеше өчен дуга кыла алаһыгыз. Бигрәк тә без мана изге бала турында һөйләнек, кардәшләр, озон итеп бит. Әгәр кеше ана шундый изге бала калдыра икән һәм ул һәр вакыт ата-әсә өчен дугалар кылып тора икән, бәлки нәкъ ошо дугалар ата-әсәләрнең, ата-бабаларның җәннәткә керү өчен сәбәбе булыр, иншалла.